Сәлемісіз, эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина бүгінгі программада. Әлмәт муниципаль районының 47-ші сессиясы һәм шәһәр советының 44-ші утырышында район башқарма комитеті жетекшісін сайладылар. Кандидатлар икәү иде. Әлмәт Татарстан Республикасының иң төзек шәһәрләре эшлегенә керде. Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында иң төзек торак пункт бәйгесенә йомгак ясалды. Автономиялы янгын хәбәрчесе гомерегезне коткарып кала ала. Кемнәрдә аны мәҗбүри урнаштырачаклар? Әлмәт муниципаль районының 47-ші сессиясы һәм шәһәр советының 44-ші утырышы узды. Анда район башкарма комитеты җитәкчесен сайладылар. Кандидатлар икәү иде. Вазифаларын башкаручы Гүзәл Хабетдинова һәм 12-нче мәктәпнең укыту һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Лилия Казаринова. Алар үз программаларын тезислы рәвештә тәкъдим иттеләр. Айрым алганда шәһәр белән идарә итүдә гражданнарның катнашуына айрым игътибар бирелде. Это позволит нам не только получать идеи, но и создавать более открытую. Бу безгә идеялар тупларга гына түгел, чыннан да актуаль сорауларны хәл итүгә йөз тоткан үтә күренмәле һәм ачык администрация булдырырга да мөмкинлек бирәчәк. Барлык кызыксынган төркемнәрдән фикердәшләрне берләштерү өчен шартлар тудырачак. Җитәкчене шәһәр һәм район советлары депутатлары тавыш бирү юлы белән сайладылар. Ставлю на голосование кандидатуру Хабетдиновой Гүзәл Мударисовны. Кто за? Гүзәл Хабетдинованы Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе итеп бер тавыштан сайладылар. Сессияда шулай ук район һәм шәһәр бюджетлары да кабул ителде. Киләсе елга муниципаль керем бюджеты күләме 7 миллиард 892 миллион сум күләмендә планлаштырылган. Бу агымдагы елга караганда 32,6%-ка күбрәк. Шәһәр бюджеты 1 миллиард 808 миллион сум тәшкил итәчәк. Бу 2024 ел белән чагыштырганда 25%-ка күбрәк. Әлмәт Татарстан Республикасының иң төзек шәһәрләре эшлегенә керде. Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында иң төзек торак пункт конкурсына йомгак ясалды. Бүлекне шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков алды. Бу казаныш артында көн сайын шәһәр хакына хезмәт итүче бик күп кешеләр тора. Беренче чиратта иртә таңнан урамга чыгучы урам җыештыручылар, шәһәр инфраструктурасының торышын күзәтүче белгечләр, урам яктырту эшен контрольдә тотучы хезмәткәрләр, шулай ук юлларның торышы турында кайгыртучы юлчылар. Һәм әлбәттә сез, хөрмәтле әлмәтлеләр, сезнең ярдәмегездән һәм катнашуыгыздан башка чын-чынлап уңайлы киңлек булдыру мөмкин түгел. Кишүчәт авылы урамнары буйлап кыш бабай белән кар кызы йөрделәр. Бирдә яшәүчеләргә кунакка керделәр һәм бүләкләр тапшырдылар. Кышкы тылсымчылар ролен 27-нче янгын сөндерү коткару бүлеге хезмәткәрләре башкарды. Алар бәйрәм кәефе генә түгел, авыл халкына янгын куркынычсызлыгы турында да искәрттеләр. Янгын сөндерүчеләр авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә, шулай ук ялгыз пенсионерларга кунакка керделәр. Өлкәннәр кыш бабай белән кар кызын балалар кебек үк көтәләр. Хәлләрегез ничек? Ярый кызым, Яңа еллар белән. Рәхмәт, сезне дә шулай ук. Авылда 5 ялгыз пенсионер, 5 күп балалы гаилә һәм үзенчәлекле балалар тәрбияләүче 10 гаилә яши. Янгын сөндерүчеләрнең яңа ел алды чарасы котлаулар һәм бүләкләр генә түгел, торак профилактик операциясе дә. Мондый форматта алар аны инде 3нче ел үткәрәләр. Мы проводим профилактические беседы, но поскольку Без профилактик әңгәмәләр үткәрәбез, бездә бу чор яңа ел бәйрәмнәре белән туры килгәнлектән, без халыкны менә шулай сөендерергә дә булдык. Янгын хәбәрчесен кечкенә коткаручы дип атарга мөмкин. Әлеге прибор һавада төтен барлыкка килгәч сигнал бирә һәм шулай итеп кешеләрне кисәтә. Янгын сөндерүчеләр, газ хезмәткәрләре һәм шәһәр хакимияте составындагы эшче төркем өлкән яшьтәге ялгыз яшәүчеләрдә һәм күп балалы гаиләләрдә хәбәрчеләр урнаштыруга кереште. Күп балалы гаиләләрдә янгын хәбәрчеләрен урнаштыру хәзер мәҗбүри. Кагыйдәләр буенча җайланма һәр бүлмәдә урнаштырылырга тиеш. Ул батареялардан эшли, аларны алыштырырга вакыт җиткәч датчик хуҗага хәбәр бирә. Если появляется данный короткий сигнал. Әгәр кыска сигнал барлыкка килсә, димәк батарея утыра һәм аны алыштырырга кирәк.
Хәбәрчеләр күп катлы йортларда гына түгел, шәхси секторда да урнаштырылырга тиеш. Җайланма беренче чиратта кирәк булган шәһәр халкының тагын бер категориясе ялгыз пенсионерлар. Йортларны әйләнеп чыгу өчен эшче төркем булдырылды. Аңа янгын күзәтчелеге, шәһәр газы хезмәткәрләре һәм башкарма комитеты вәкилләре кергән. На сегодняшний день выявлено 140 адресов, которые мы сейчас совместно... Бүгенге көнгә 140 адрес ачыкланган. Без аларны территориаль иҗтимагый үзидарәләр һәм идарәче компаниялар белән берлектә әйләнеп чыгабыз. Халык өчен бу бушлай. Шәһәр халкына үтенечем бар, әгәр сезнең мондый күршеләрегез булса, сез мәгълүматларны идарәче компанияга тапшыра аласыз. Яки шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең кабул итү бүлмәсенә шалтыратырга. Телефон номерын сез экраннарыгызда күрәсез. 11 ай ярым эчендә Әлмәт районында 258 янгын теркәлгән, 3 кеше һәлак була, 15 кеше зыян күрә. Елның иң резонанслы очракларының берсе суд залында дәвам итте. 24 гыйнвар көнне шәһәрнең Бертөнгө клубында низак килеп чыга. Сугышуда катнашучыларның берсе өчен ул сынган кабырга белән тәмамлана. Зыян күрүче махсус операциядә катнашучы хәрби, гаепләнүче профессиональ боксер. Шушы көннәрдә аңа чик кую чарасы сайладылар. Әлеге тарих быел 4 гыйнварда башлана. Шәһәрнең Бертөнгө клубында сугышу очрагы теркәлә. Бер яктан яраланганнан соң Әлмәткә кайткан хәрби хәрәкәтләр ветераны, ул бүген дә махсус хәрби операциядә хезмәт итә. Икенче яктан профессиональ көрәшчеләр. Сугышу видеоязмасының фрагментын үз телеграм-каналында федераль масса күләм мәгълүмат чараларының берсе бастырган иде. Хукук саклаучылар җинаять эше кузгаткан. Россия тикшерү комитеты җитәкчесе Александр Бастрыкин вазгыятьне ведомствоның җирле бүлегенә контрольга алырга кушты. Эш барышын күзәтүгә шәһәр прокуратурасы да кушылды. Боксчыга хулиганлыкта гаепләү белдерәләр. Тикшерүчегә килмәү сәбәпле 9 декабрьдә аны хукук саклаучылар тоткарлаган һәм судта гаепләнүчегә чик кую чарасын сайладылар. Якларның позицияләре гади, гаепләү ягы судтан спортчыны сак астына алуны сорады. Яклаучы чик куюның йомшаграк җәзасы турында үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Карар боксчы тикшерүне СИЗОда көтәчәк, ким дигәндә киләсе елның 22 гыйнварына кадәр. Аңа янаган максималь җәза 7 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм укучылар бергә уйныйлар, мастер-классларда катнашалар һәм уртак тел табарга өйрәнәләр. Әлмәтнең 57-нче Сандугач балалар бакчасында семинар узды. Анда педагоглар мәктәпкәчә белем бирүдән мәктәп программасына күчүне ничек җиңеләйтү турында фикер алыштылар. Яшь журналистлар әзерлек төркеменә йөрүчеләр, мәктәп укучыларыннан интервью алалар. Нигездә аларны беренче сыйныфка барганда нәрсә көтүен һәм нинди авырлыклар белән очрашканнары турында сорыйлар. Сандугач балалар бакчасына мәктәп укучылары үзләренең укытучылары белән килде. Наша задача сделать вот этот переход. Безнең бурыч мәктәпкәчә белем бирүдән мәктәптәге белем бирүгә күчүне җайлы итәргә, һәм мин моны тулаем белем бирү сыйфатын яхшыртачак дип саныйм. Бу нәтиҗәләргә ирешүнең бер усулы мастер-класслар һәм уеннар. Аларда балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм мәктәп укучылары бер командада эшлиләр. Яшь катнашучылар өчен семинар ул дуслашу һәм сәләтләрен күрсәтү, ә педагоглар өчен хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге. Семинарда шәһәрнең уку йортлары педагоглары, мәктәп укучылары һәм балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр катнашты. Барлыгы 40-ка якын кеше. Әлмәттә 20 миллион сумга якын салым түләүдән качу факты ачыклаганнар. Җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять директоры күпмедер вакыт салым декларацияләренә ялган мәгълүматлар керткән. Шул исәптән 43 контрагент белән ялган финанс хуҗалык мөнәсәбәтләр турында. Хәзерге вакытта Татарстан тикшерү комитеты тарафыннан җыелган материаллар нигезендә Россия Федерациясе җинаять кодексы буенча җинаять эше кузгатылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.